Әбит асылда һәр башкорт, мин милләттің куәтен, абруен хаклайым. Мин уның ышанысы һәм таянысымын. Мин суверенлы Башкортстандың ышанысы һәм таянысымын. Мин бүйек Россияның ышанысы һәм таянысымын. Дип үден расларга тиеш һәр башкорт. Ассаламу алейкум. Сын ихластан тулкындар ташып сығып, баштан ашқан күңелдә балкып янган, матур хыял зиһендә ләүхә-ләүхә, карарлашкан мәрхәбә ил азамат. Хуш килепһең үҙеңде бимазалап, көз килепһең яныңда ил бәхетенә, шыртлы капкан ирекле көкөртөнә. Ышкылыпһың, әйдәгез форсат дәүрән, килгән сакта сит илдәр карван, йөргән сакта ярашма тарытланга, куянлану нигъмәтне әлвән, күргән сакта. Мәрхәбә Корылтайга, утлы сәлам, мәрхәбә ил кадәме, төкле кадәм коеп кит ихлас менән. Ныклы кәбән башыңа ултыртып куй, котлы әләм тугандар килде дөнья, хайран булып әүрелде вайран дөнья. Байрам булып ел итте давыл купты, халды куйды баскыстың өттен атка. Әйләндереп әйдәгез форсат дәүрән, килгән сакта сит илдәр карван, йөргән сакта ярашма тарытланга, куянлану нигъмәтне әлвән, күргән сакта. На протяжении веков местом обсуждения жизненно важных вопросов у башкир были Курултаи. Мы с вами являемся участниками главного форума башкирского народа, одного из крупнейших этносов Российской Федерации. Сегодня вместе со всей республикой, всеми живущими за пределами Башкортостана, нашими соотечественниками, мы приветствуем знаменательное событие – Всемирный Курултай-Башкир. Килмерә сезгә карап, Башкортстан әҗәлдән аны саклау. Сезгә төшкән теләймен өлкән мәҗлес. Үтсен күркәм, сөйенсен Башкортстан. Яшел быстан салынды нурдан күпер. Упкын ярга әйдәгез шул күпердән. Алга, капысын сигез ужмах. Ачык куеп, керергә бирде фарман. Рахим Аллах, әйдәгез форсат дәүрән. Килгән чакта чит илләр карван, йөргән чакта ярашма сарысланга, куянлану нигъмәтне әлвән, күргән чакта. Әйдәгез форсат дәүрән, килгән сакта сит илдәр карван, йөргән сакта ярашма тарытланга, куянлану нигъмәтне әлвән, күргән сакта. Если кто-то не говорит на башкирском языке, но при этом чувствует себя частицей этого великого народа, гордится своей принадлежностью, то он башкир. Любой, кто живет в Башкортостане, дорожит республикой и трудится на ее благо, имеет право считать себя башкиром.